Бір яққа ғана тартылмайым. Музыкант та, диджей да, алып барушы да, битмейкер, блогер бәлкім білмейм. Әти. Қазір регалиялар көбірек. Татарстанда білмейм, Мәскәудә точно бар. Мен көптәннән түгел Мәскәүгә барып қайттым. Moscow Music School деген орынға спикерларын тыңладым. Меңа бик ошады. Бірнеше мастер-класс, бәлкім бірнеше айға Мәскәүгә барып, онда булып, онда яшәп музыка ясау. Менә шундый уйлар бар, бәлкім онда нәрсәдер килеп чыгар. Әлбәттә, хәзер бит иң популяр жанр дөньяда, Россиядә иң популяр жанр ул рэп, хип-хоп, электрон музыка ягыннан чыккан артистлар күбрәк, минемчә. Мин анда булдым, мин алда чыгыш ясадым, миңа анда ошады, бик ошады. Андый ыллар бар, кемнәр тыңлыйлар андый музыканы. Яшьләр өчен заманча музыка, ыллар өчен бәлкем искерәк ретро музыка. Минем өчен ул бик нормаль әйбер. А сравнение диде. Нет, давайте это вырежем. 25 сары футболка, 10 кызыл футболка, күп кенә толстовкалар бирде. Булай, минемчә иң мөһиме ул дуслар. Әлегә дә минем иң яхшы дусларым, иң якын дусларым ул сәләттә танышкан дуслар. Мин әти булдым. Безнең YouTube'та бар видео, анда почти 4 миллион просмотр. Һәм өченчесе алда. Нишләп юк. Кем булырга тели, шул булсын. Музыкант, биюче, рэпер, электрик. Әгәр дә 10,000 сәгать берәр һөнәр белән шөгыльләнсәң, мәсәлән, баянда уйныйсың, или фильмнар, клиплар төшерәсең, 10,000 сәгать. Һәм син ул өлкәдә профессионал булачаксың, дөнья күләм профессионалы. Россия. Музыка. Футбольная музыка. Вакыт, белмим, авыр. Икесе дә кирәкле әйберләр, бик. Абам, ул бик яхшы бии. Сәләтле егет. Сәләтле абзый. Чәй. Һәрвакыт яхшы идея. Сәләт аккаунтына кер, беренчедән языл, һәм лайклар куй, комментарийлар калдыр, сторисларны кара, туры эфирларны кара, дәресләреңне эшлә, егыга әзерлән, сәләткә кил. Яхшы музыка тыңла. Bass house мәсәлән. Чәй ич.